Бу атнада 23 сентябрь көнне 6-нчы чакырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советының 34-нчы утырышы була. Узган атна парламентарийлар эшчәнлеге турында Алия Галиуллина таныштыра. 23 сентябрьдә парламентарийлар көзге сессияны ача. Дәүләт Советы президиумында шундый карар кылдылар. Көн тәртибендә якынча 30 сорау иң зур блок бюджет комитетыннан. Бу закон проектлары бюджет кодексына һәм салым законнарындагы төзәтмәләргә кагыла. Моннан тыш депутатлар үзәк сайлау комиссиясе әгъзаларын билгеләп куярга ниятли. Республика үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев башкаланың 2 округында өстәмә сайлаулар турында хәбәр итте. Фәрит Мөхәммәтшин коллегаларын сәяси ярты еллыкта парламент эшчәнлегендә актив катнашырга чакырды. Профильле комитетлар каршындагы эксперт советларының ролен айырым ассызыклады. Парламентларның турак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитетының күчмә утырышында халык ышанычлары Ломжа һәм Сахар станциялары төзелешенең барышын карады. Казан метросының 2нче тармагының 1нче өлеше 2027 елга әзер булырга тиеш. Моннан тыш башкала электр транспортының эше һәм үсеш перспективалары буенча фикер алыштылар. Хәзер барысы да тәртиптә. Дәүләт Советы депутатлары инвестицион проектларны гамәлгә ашыручы предприятиелар өчен табышка салым буенча ташламалы ставкаларны озайтырга тәкъдим итә. Бу хакта бюджет, салымнар һәм финанслар комитетында сүз барды. Законлылык һәм хукук тәртибе комитетында балиг булмаганнар арасында җинаятьчелекне булдырмау мәсьәләләрен тикшерделәр. Чүпрәле районы мәдәният йортында Татарстанның матди булмаган мәдәни мирас объектлары электрон каталогы тәкъдим ителде. Моннан тыш биредә Татарстанның танылган фотографы Рамил Галинең фотокүргәзмәсе ачылды. Авыл мәдәният йортлары инде күптәннән иҗтимагый һәм мәдәни тормыш үзәкләренә әверелде дип белдерде Ленар Хакимҗанов. Утырыш Татарстан һәм Чувашия парламентлары башлыклары Фәрит Мөхәммәтшин һәм Леонид Черкесов катнашында узды. Шушы очрашулар милли мәсьәләләрен күтәреп, традицияларын искә алып, без күп милләтле халкыбызны берләштерәбез, якынайтабыз, аңлыйбыз аларның да теләкләрен, тыңлыйбыз һәм күрше парламент депутатлары үзләренең эшләре белән бу мәсьәләдә безнең белән уртаклашалар. Чувашия Дәүләт Советы рәисе шулай ук Татарстан җитәкчелегенә чуваш халкының телен һәм мәдәниятын саклауга зур игътибар биргән өчен рәхмәт әйтте. Я считаю, что границы нас не разделяют. Вот эта граница между Татарстаном и Чувашской республикой, она нас сближает. Самые близкие для нас это татары, с кем мы всегда, у кого берем мы опыт работы, с кем делимся с удовольствием с опытом. Леонид Черкесов белдерүенчә, 2 күрше республика чиге халыкларны бүлми, киресенчә якынайта. Татарстанда һәм Чувашиядә парламентара хезмәттәшлекне ныклы традициялары барлыкка килде. Шул исәптән профильле комитетлар дәрәҗәсендә дә. Агымдагы елның 1нче ярты еллыгы республика бюджетын үтәү планында тулайым алганда уңышлы булды. Финанс министрлыгында ел башына кергән керемнәр хезмәт хакын тулысынча түләргә һәм планлаштырылган чыгымнарны инвестицион чыгымнарны да кертеп, тиешле күләмдә финансларга мөмкинлек бирде дип билгеләп үттеләр. Беренче ярты еллыкта консолидацияләнгән бюджетта 207 миллиард сумнан артык салым һәм салым булмаган табыш керде дип хәбәр итте финанс министры урынбасары Алла Анфимова. Республика бюджетына салым һәм салым булмаган керемнәр 181,5 миллиард сум күләмендә тупланган. Республика бюджет кодексындагы үзгәрешләр республика законнарын федераль законнарга туры китерү зарурлыгына бәйле. Моннан тыш парламентарийлар инвестицион проектлары гамәлгә ашыручы предприятиелар өчен салым ставкаларын киметүне озайтырга тәкъдим итте. Алдагы елга салым ташламалары якынча мәгълүматларга караганда 1 миллиард 700 мең сум күләменә бәяләнә. Законлылык буенча комитетта төп мәсьәлә балиг булмаганнар арасында җинаятьчелекне профилактикалау өчен оештыру иде. Балиг булмаганнар эшләре һәм аларның хокукларын яклау буенча республика комиссиясенең җаваплы сәркатибе Илсөяр Гарифуллина комиссияның 2022 елның 1нче ярты еллыгындагы эшчәнлеге турында мәгълүмат бирде. 2013 елдан социаль куркыныч хәлдә булган балиг булмаганнар һәм аларның гаиләләре турында бердәм мәгълүмат банкы эшли. Бүген төрле дәрәҗәдәге депутатлар, тренерлар, яшьләр сәясәте һәм социаль өлкә хезмәткәрләре, хезмәт коллективлары һәм иҗтимагый оешмалар вәкилләре арасыннан җәмәгать тәрбиячеләре саны арту күзәтелә. Парламент комитеты рәисе урынбасары Александр Чубаров комиссияның республика министрлыклары, ведомстволары һәм муниципаль хакимиятләр белән нәтиҗәле хезмәттәшлеген югары бәяләде. Депутатларны балалар һәм яшьләр арасында хокук бозуларны, җинаятьләрне булдырмаска ярдәм итү өчен активлаштырырга чакырды.
Узган атнада Яшел Үзән үзенең 90 еллыгын билгеләп үтте. Төп мәйданчык кунакларны Авангард стадионында җыйды. Бәйрәм тамашасында катнашу гына түгел, күп санлы мастер-классларда үзеңне төрле һөнәрләрдә сынап карарга да мөмкин иде. Яшел Үзәннең төп байлыгы хезмәт сөючән, иҗади, инициативалы кешеләре. Хәзер биредә 100 меңнән артык кеше яши. Шәһәр үсешенә зур өлеш керткән ветераннарны һәм Яшел Үзән яшьләрен аерым билгеләп үттеләр. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.